Бисмилләһ, әлхәмдүлилләһ, вассалату вассаламу аля расулилләһ. Кыямәт дәресләре. Без узган дәрестә җәһәннәм темасында идек һәм Аллаһ Тәгаләнең хикмәте белән җәһәннәмдә кешеләргә газапны арттыру өчен аларның тәннәрен зурайтачаклар дидек. Шулай бит? Зурайтачаклар дидек һәм менә шушы тән зураюга без инде дәлилләр китердек һәм хәтта пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм кәфирнең кыямәт көнендә кыр теше никадәр була дидек? Ухуд тавы кадәр дидек. Һәм аның Тиресенең калынлыгы, толщина кожи, гәүдә турында сүз бармый. Чөнки аятларда килә, нәрсә дип, именно кешеләрнең тиресен яндыралар дип. Тиресен яндыралар дип. Чөнки кешенең тиресе янганнан соң, Аллаһ Тәгалә әйтә, яңа тире үстерәбез ди. Шуңа күрә газап дигәч күбрәк килә аның кожасы турында, тире турында. Хотя Аллаһ Тәгалә әйтә, мәсәлән, Хумаза сүрәсендә ут аларның йөрәкләренә кадәр тишеп керер дип тә килә инде. Шулай бит? Шуңа күрә тиресе генә 70 терсәк булыр ди. 70 локтей дип әйтелә инде. Ни өчен? Аның һәрбер квадратный метрына дип әйтсәк тә була инде. Квадратный дециметры, сантиметры, миллиметрына кадәр нәрсә? Газап килсен өчен инде. То есть, чтобы площадка для наказания была большой. Бүген, әлхәмдүлилләһ, җәннәт турында. Без сезнең белән җәннәтнең агачларын карап чыктык. Һәм әйттек инде, әлбәттә, җәннәтнең туфрагын да сөйләргә була, җәннәтнең елгаларын үттек, җәннәтнең йортларын үттек, ләкин барыбер нәрсә генә әйтсәк тә, ул аның исемнәре генә. Шулай бит? Исемнәре генә. Без шушы хәдисләргә таянып, ничек кенә безнең воображениене, хыялны кушып, Ничек кенә күз алларга тырышсак та без, җәннәттә менә шундый елгалар була, менә сөт ага, менә бал ага, шикәрләнгән бал микән ул, юкә балы микән, чәчәк балы микән, может вообще ни, нәрсә әле, карабодай балыдыр ул. Ул безнең күзебез, акылыбыз аны сыйдыра алмый. Сыйдыра алмый. Ул икенче төрле бал була. Шуңа күрә өйдә икенче төрле була. Агачларда икенче төрле була. Аларның яфрак дип әйтелгән икән, ботак дип әйтелгән икән, без әйттек, кәүсәсе була, ботаклары була. Алар алтыннан була дидек, шулай бит инде. Аның яфраклары була дидек, җимешләре була дидек, ләкин дөньядагы агач, дөньядагы яфрак, дөньядагы э, җимеш, дөньядагы чәчәк аны җәннәттә күзаллап булмый. Ул икенче төрле. Ләкин ул агач бар, безгә инде бераз гына э, ничектер үзебезгә аңлау өчен җәннәт нинди була. Һәм инде без тукталдык җәннәттәге кошлар, кошлар һәм хайваннар, аларны үттек. Шулай бит инде? Үттек. Хәзер керәбез җәннәт әһелләре дигән темага. Җәннәт әһелләре. Ягъни э, җәннәттә яшәүчеләр инде. Иң беренче, бүген әйдәгез э, ачабыз теманы, бәлки бүген бетербез дә без аны. Э, җәннәткә илтүче гамәлләр. То есть деяния, которые приводят человека в рай. Әлбәттә, җәннәттә булыр өчен мөмин булырга кирәк. Иман китермәгән җәннәткә керми. Аллаһ Тәгалә җәннәтне иман ияләре кайта торган урын итте. Иманы булмаган җәннәткә керми. Җәннәткә керә Аллаһы Тәгаләгә иман китергән, шушы иманның баганаларын кабул иткән күңеле белән, Аллаһы Тәгаләгә һичкемне тиңдәш кылмаган, Аллаһ белән бергә башка һичкемгә гыйбадәт кылмаган, иманның баганаларын кабул иткән кешеләр, алар җәннәткә керәләр. Әгәр дә кеше Аллаһка мин ышанам дип тә, Аллаһ белән бергә башка затларга табынса, гыйбадәт кылса, аңа җәннәт бармы? Юк. Әгәр дә кеше, бу ширек, шулай бит? Әгәр дә кеше ширек кыла икән, зур ширек ул көферлек. Шулай бит? Әгәр дә ширектән тәүбә итмичә үлә икән, Ул кешегә мәңгелек җәһәннәм, ул җәннәткә керми. Шуңа күрә мөмин, димәк, мөминнең киресе кәфер, кәферләргә җәннәт юк, мөшрикләргә җәннәт юк. Шуңа күрә иман китергән, бер Аллаһка гыйбадәт кылып, аннан башка затларга гыйбадәт кылмаган, ширек гөнаһасына кермәгән кешеләр җәннәттә булалар. Һәм Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә җәннәткә керүчеләрне әйткәндә бик күп аятларда нәрсә ди? Әлләзина аману кемнәр иман китерделәр ва амилус салихат һәм изге гамәлләр кылдылар ди. Ягъни күп аятларда Аллаһ Тәгалә в общем әйтә. Гомум рәвештә әйтә. Мәсәлән, кемнәр иман китерделәр дә, садака бирделәр яки моны эшләделәр дип түгел, ә күп аятларда килә, иман китерделәр һәм изге гамәлләр кылдылар. Изге гамәлләр кылдылар. Ә изге гамәлләргә нәрсә керә? Ә? Әлбәттә, иң беренче керә фарызларны үтәү, харамнардан тыелу. Э, фарызлардан да хәерлерәк, фарызлардан да саваплырак, фарызларны үтәүдән дә әһәмиятлерәк әйбер булырга мөмкин түгел. Мөмкин түгел. Шуңа күрә исламда кеше изгелекне аның дәрәҗәсен үзе билгеләми. Мәсәлән, мин иман китердем дә Аллаһка, я вот уверовал или уверовала в Аллаха, и я сейчас сама буду решать или сам буду решать, что мне делать? Алай булмый. Син Аллаһка иман китердең икән, димәк, Аллаһ ни кушты, шуннан башла. Мәсәлән, кеше зур фарызларны үтәмичә, менә мин башка бер изгелек кылам әле дип, ул җәннәткә өмет итә аламы? Юк. Аллаһ Тәгалә куйды приоритетлар. Иң беренче менә бу, аннары соң бу, аннары соң бу. Хәтта фарызлар да бер дәрәҗәдәме? Юк. Фарызлар әллә ничә дәрәҗәдә. Мәсәлән, э, бар фарыз, э, әйтик, намаз биш вакыт. Бар фарыз, мәсәлән, э, ниндидер кеше каршында. Мәсәлән, кемгәдер синең хезмәт итүең дә фарыз булырга мөмкин. Ләкин ул кемгәдер хезмәт итүең фарыз үтәүдән өстен була алмый. Мәсәлән, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи сорагач, иң беренче, иң саваплы гамәл кайсы дигәч, вакытында укылган намаз диде. Вакытында укылган намаз диде. Мәсәлән, биррул валидайн диде. Әти-әниеңә игелек кыл. Мәсәлән, һәм фарыз дигәч, аны гыйбадәт белән генә ярыймы чикләргә? Ә? Фарызларны фарыз булган, мәҗбүри булган гыйбадәтләр белән генә чикләргә ярамый. Мәсәлән, кемдер әйтә икән, фарыз ул биш вакыт намаз уку, фарыз ул зәкят бирү. Зәкятне бөтен кеше бирми. Зәкятне бирә нисабка туры килгән, шартлары туры килгән кеше генә. Бөтен кеше зәкятне бирми. Бик күп мөселманнар гомерләрендә зәкят бирмәячәк. Һәм алар ул кемдер хаҗ кылмый. Ләкин, мәсәлән, шул ук шул ук фарызлар янына без куябыз. Мәсәлән, биррул валидейн. Әти-әнигә игелек кылу фарызмы? Фарыз. Ул да фарыз. Мәсәлән, э, балаларны тәрбия балаларны тәрбияләү, аларга хәләл ризык алып кайту, аларга тормыш кагыйдә тормыш э, әйтик шартларын тудыру, ул әти өстендә, әни өстендә фарызмы? Фарыз. Шул ук, мәсәлән, ирнең э, хатыны каршында бурычлары, хатынның ире каршындагы бурычлары ул фарызмы? Фарыз. Шуңа күрә фарызлар алар намаз, э, зәкят, хаҗ белән генә чикләнми. Шуңа күрә иң беренче урында фарызлар. Фарыздан важныйрак эш була алмый. Әгәр дә фарыздан, бер фарыздан важныйрак ниндидер бер сөннәт гамәл, хәерле гамәл фарыздан важныйрак булса, ул фарыз булыр иде. Шулаймы? Шуңа күрә беренче чиратта это ничек әйтергә, иманнан кала самый первый уровень, высший уровень. Сине Аллаһның ризалыгына, җәннәтенә илтә торган ул фарызлар. Пока не наведешь порядок фарызларда, сиңа Аллаһның рәхмәте юк. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм Аллаһ Тәгаләнең сүзләрен китерде. Хадис кудси, минем бәндәм миңа фарызлардан да артык гамәл белән нәрсә якыная алмый ди. Шуңа күрә беренче чиратта фарызлар. Даже мәсәлән, бар кешеләр, алар садака бирәләр. Монда больница төзиләр, монда нидер благо, ә зәкәт түләмиләр. Алар зәкәт түләми. Бу дөресме? Әлбәттә, без хәзер бөтен кешенең юкка чыгармыйбыз. Ләкин мөселман кешесе Аллаһка иман китергән, исламның биш баганасын фарыз дип белгән, ул беренче зәкәт бирә. Аннары соң инде зәкәт биргәнсең икән, нәрсә? Моңа да ярдәм ит, тегеңә дә ярдәм ит, бисмилла. Беркем сиңа бер сүз әйтә алмый. Син беренче, мәсәлән, син яшисең икән, әйтик, бер урында, Казанда, синең малыңның 2,5 проценты синеке түгел. Это не твое. Ул менә тегенеке мохтаҗ, ул моныкы, ул моныкы, ул моныкы. Это не твое. Син аны бирергә, это налог. Ул налог. Фарызыңны үтә. Аннары соң фарызыңны биргәннән соң кемгә телисең садака бир. Можешь Казанның нигә кереп, декларация карый торган җиргә кереп, налоговый декларациядән иң күп акчалы кешегә можешь садака бирергә. Ул синең ихтыярың. Чөнки ул нәрсә? Ул нәфил бөтенесе. Алар сөннәт. А фарыз мәҗбүри. Шуңа күрә син, әгәр дә синең шәригать кануннары буенча анда 100 мең зәкәтең тора икән тиеш, син ул 100 мең зәкәтеңне бирмичә 1 миллион просто садака бирсәң дә, ул сиңа артык файда бирми. Чөнки син ул как син ястүне укымыйсың, ә төне буе тәһәҗҗүд укыйсың. Ә ястү укымыйсың. Син гомерең буе укыган тәһәҗҗүд тә синең бер ястүеңне алыштыра алмый. Чөнки ул фарыз. Шулай бит инде. Или мәсәлән, син Рамазан уразасын белә торып тотмыйсың, ә мәсәлән, нәфил уразалары тотасың. Ашурада уразада, Гарәфәдә уразада, Рәҗәб уразасы, Шәгъбән уразалары тотасың. Син фарызны үтәмисең. Бу ни кебек инде? Менә Раббым мине кичерсен, әгәр дә мин ялгышсам. Мәсәлән, син әти-әниеңә мәрхәмәт кылмыйсың, ә өеңдәге песиеңне яратып утырасың. И, минем песием бигрәк мәрхәмәтле. Мәсәлән, мәсәлән. Или мәсәлән, балаңа, балаңа мәрхәмәт юк синең, ә син мәсәлән, оясындагы этне яратып утырасың. Да, эткә мәрхәмәт кирәкме? Кем әйтте кирәк түгел дип? Кирәк. Кирәк. Малга да мәрхәмәт кирәк. Малны рәнҗетү дә харам, но беренче чиратта әти-әниме, әллә анда малмы? Әти-әни. Шуңа күрә нәрсә приоритет бар фарызларда да. Шуңа күрә менә монда дагын әлбәттә ва амилу салихат дигәнгә керә беренче чиратта фарызлар харамнардан тыелу. Тыелу. Аннан китә башка башка изгелекләр инде. Кайбер аятларга тукталыйк. Мәсәлән, аятлар күп, бөтенесенә тукталмыйбыз, вакыт юк. Бакара сүрәсе 25. Ва башширилләзина аману. Аллаһ Тәгалә әйтә, башшир. Сөендер ди, обрадуй. Аллазина аману ва амилус салихат ди. Кемнәрне сөендер? Кемнәр иман китерделәр һәм изге гамәлләр кылдылар, нәрсә белән сөендерергә? Анна лахум җәннәт. Аларга җәннәт бакчалары көтә ди. Аларны көтә җәннәт бакчалары ди. Таҗри мин тахтихал анһар ди. Ул җәннәт бакчаларының асларыннан челтерәп-челтерәп елгалар ага ди. Монда уже китте описание рая. Шулаймы? Челтерәп-челтерәп. Куллама рузику мин thamaratin ризкан, калу хаза аллази рузикна мин. Бу аятны без әллә ничә тапкыр китердек инде. Аларга ди бер төрле ризык китерсәләр ди, алар әйтәләр ди, без бу ризыкны ашаган идек бит инде ди, моңа кадәр ди. Ва уту бихи муташабиха ди. Алар аларга ди ошаган әйбер бирелер ди. Ягъни ул андый булмас ди, икенчесе булыр ди. Һәм алга таба китә инде. Аят инде. Менә шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтә, сөендерде иман китергәннәрне һәм изгелек кылучыларны җәннәт белән ди. Валлазина аману ва амилус салихат. Ә кемнәр иман китерделәр ди? Һәм изге гамәлләр кылдылар, санудхилухум җәннәт ди. Аллаһ Тәгалә әйтә, без аларны ди тиздән җәннәтләргә кертәчәкбез ди. Кертәчәкбез ди. Таҗри мин тахтихал анһар. Ул җәннәтләрнең асларыннан елгалар ага, ди. Халидина фиха әбәдә, алар анда мәңге калырлар, ди. Ләһум фиха әзваҗум мутаххара. Аларны анда, ди, пак булган, чиста булган хәләл җефетләр көтер, ди. Супруги була инде, чөнки хатынны аны э, чиста, пак ире көтә. Э, ирне аны чиста, пак хатыны көтә. Чиста ди. Ва нудхилухум зиллан залила һәм без аларны э, ни тирән күләгәләргә кертербез ди. Күләгә дидек, чөнки ни булмый инде. Кояш челләсе, кояш эссесе э, булмый. Булмый анда. Шуңа күрә күп аятлар бар. Вa'адаллахул муъминина вал муъминати җәннәт. Аллаһ Тәгалә мөэмин ирләргә һәм мөэминә хатыннарга вәгъдә кылды ди, җәннәт. Җәннәт бакчаларын ди. Җәннәт кенә булса, җәннәтун. Берлек санда булыр и. Э, ләкин монда нәрсә? Җәннәт во множественном числе. Чөнки җәннәт берәү генә түгел, алар күп. Таҗри мин тахтиха әнһар. Аларның асларыннан елгалар ага ди. Халидина фиха, алар анда мәңге калырлар ди. Вә мәсәкина таййибәтән фи җәннәти адн һәм Гаден җәннәтләрендә ди, русча инде аны сады Эдема дип килә, Гаден җәннәтләрендә аларны күркәм йортлар көтер ди, күркәм өйләр көтер ди. Вә ридванум миналлаһи акбар, ләкин Аллаһның ризалыгы ди, тагын да зуррак ди. Тагын да зуррак ди. Зәлика һуәл фәүзул азим ди, һәм бу бик бөек җиңү ди, бөек җиңү ди, бөек уңыш дип әйтә Тәүбә сүрәсе 72 нче аят. Тәүбә сүрәсе 72 нче аят. Шулай ук э, Кәһф сүрәсе. Улаика ләһум җәннәт. Аларга, ди, җәннәт бакчалары булыр, җәннәту адн, ди, гаден җәннәтләре. Тахти мин тахтихимул әнһар. Ул җәннәт бакчаларының асларыннан елгалар агыр, ди. Э, юхаллауна фиха мин асавира мин захабин, ди. Һәм э, Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Э, аларга, ди, Аларга анда ди, э, юхаллауна фиха мин асавира мин захаб ва ялбасуна thиябан худран мин сундусин ва ист. Монда инде Аллаһ Тәгалә санап китте. Санап китте, нәрсәләр көтә. Аларны анда э, гаден җәннәтләре булыр. Ул җәннәтләр астыннан елгалар агыр ди. Алар ди, э, аларга алтын, алтын беләзекләр бирелер ди. Алтын беләзекләр бирелер ди аларга, ягъни матурлык йөзеннән. Э, шулай ук алар ди э, төренерләр ди җәннәт киемнәре. Җәннәт киемнәре нәрсәләрдән булыр? Атластан, парчадан булыр ди, яшел төрле төстәге булыр ди. Һәм э, муттакиин муттакиин фиха алал араик ди, һәм алар анда махсус ятакларда Ятырлар ди, махсус ятакларда инде. Һәм нәрсә? Ни'мәт сәваб вә хасунат муртафака ди, нинди зур аларга нигъмәтләр булыр ди, һәм нинди матур, күркәм урындыр ул җәннәт дип әйтә Кәһф сүрәсе 30-31. Менә шуңа күрә мөэминнәр турында инде, мөэминнәрне сыйфатлап килә. Э, мәсәлән, тагын аят, Таһа сүрәсе. Вәмән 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 яътихи муъминан кем ди Аллаһ янына мөмин булып кайтса ди, кыямәт көнендә мөмин булып кайтса ди, кад амила кад амила салихат ди, э, изге гамәлләр кылып кылган булса ди. Ягъни мөмин булып кайтты Аллаһ хозурына изге гамәлләр белән, Фәуләика ләһумуд дараҗатул ула, аларны ди иң зур, иң биек дәрәҗәләр көтер ди. Аларны иң биек дәрәҗәләр көтер ди. Җәннәту адн ди. Җәннәт гаден җәннәтләрендә ди. Тәҗри мин тәхтихал әнһар, асларыннан ди челтерәп елгалар агыр, халидина фиһа. Алар анда мәңге калырлар ди. Чөнки без сезнең белән даже аерым подтема булды. Э, җәннәтнең в чем достоинство рая, то, что там все вечно. Яшьлек китми, сәламәтлек бетми, гомер үтми, байлык юкка чыкмый, тузмый, кием тузмый. Җәннәттә, ә дөньяда нәрсә? Кеше бер әйбергә ирешә дә, бер дәрәҗәгә, ул дәрәҗә өчен эшли. Шулаймы көне-төне? Мәсәлән, э, яхшы бер йорт салды. Зур йорт салды. Ай, шул кадәр зур җиңү бит инде, зур йорт. Но ул йортны көн саен җыештырырга кирәк. Шулаймы? Аны отапливать итәргә кирәк. Аны яктыртырга кирәк, аны ул туза, шулаймы? Аны ремонтларга кирәк. Ягъни бу дөньяда һәр нигъмәтнең артында нәрсә? Другая сторона медали. Шулаймы? Һәр рәхәтнең артында нәрсә тора? Михнәт тора. Дөньяның рәхәтен михнәтсез алып булмый. Даже тәмләп җоклар өчен ничәрә кирәк? А? Кыйбатлы матрас кирәк, шулаймы? Юк. Матрас кына не поможет. Көне буе эшләргә кирәк. Көне буе эшләсәң, матраска барып та җитә алмыйсың, шулаймы? Әйе. Ризык тәмле булсын өчен нишләргә кирәк? Яхшы ресторанга барыргамы? Юк. Әгәр дә син хезмәтең юк икән, синең тырышуың юк икән, сыйфатын гына арттырып булмый ризыкның. Шуңа күрә иң тәмле ризык пәйгамбәр саллаллаһу алейһи нәрсә диде? Үз кулың белән хезмәт итеп алган ризык диде. Давыт бай булса да, ул кузницага төшеп тимерләр бөгә иде. Һәм шуны саттыра иде, ни кольчуга ясап, чөнки иң тәмле ипи шуныкы иде. Иң тәмле ризык шуныкы. Менә шуңа күрә дөньяда бөтен нәрсә китә. Ул алган нигъмәтне, тапкан нигъмәтне тотар өчен бик күп көч кирәк. Бик күп көч кирәк, бик күп авырлык кирәк, михнәт кирәк. Ә җәннәттә халидин фи, алар анда мәңге калырлар. Йорт мәңге, яшьлек мәңгелек, ризык мәңгелек, нигъмәт мәңгелек. Бөтен әйбер мәңгелек. Шуңа күрә халидина фиһа, алар анда мәңге калырлар ди. Все, син кайгырасың юк, что син анда куып чыгаралар. Синнән бу нигъмәтне алалар. Беркем дә кайгырасы юк. Эшкә барасы юк. Эшкә барасы юк. Шуңа э, менә монда бу аятларда бара инде сүз нәрсә? Гомум иман һәм гомум изгелекләр турында инде. Бар аятлар, мәсәлән, анда ихластан Аллаһка хезмәт итәргә кирәк дип килә. Аллаһ Тәгаләгә ихлас гыйбадәт кылырга кирәк. Мәсәлән, Саффат сүрәсе, Саффат э, Ясиннән соң килә, әйме? 40 аят. Илля ибадаллахил мухлисин ди. Һәм э, э, бу алдан инде анда ачу газап турында килсә, Аллаһ Тәгалә исключение әйтә, искәрмә ди, кем кемнәрдән башка ди? Аллаһның ихлас бәндәләреннән башка ди. Ягъни аларга газап юк, аларга ачу юк Аллаһның. Ихлас бәндәләре ди. Улаика ләһум ризкум мәгълүм ди. Аларга ди анда билгеле бер ризыклар әзерләнгән ди. Все, киттек җәннәткә кереп. Ягъни Аллаһка ихлас булган бәндәләр. Бәндә айбәт, илля айбәт. Айбәт кем ул? Это рабы, которые поклоняются. Айбәт, абд сүзе гыйбадәт сүзеннән бер килә. Шулаймы? Бәндә кол бит инде. Ә гыйбадәт ул кол булу Аллаһка. Ягъни Аллаһка ихлас гыйбадәт кылучылар дип әйтә. Улаика ләһум ризкун мәгълүм. Аларга билгеле ризыклар ди, әзерләнгән ди. Фәваких, җиләк җимешләр ди, җимешләр. Вахум мукрамун ди. Һәм аларга ди, нәрсә хөрмәт күрсәтелер ди. Ягъни аларга все почести и уважение булыр ди. Фи җәннәтин наим ди, наим җәннәтләрендә ди. Наим ул үзе инде наим, нигъмәт дигән сүз. Саффат сүрәсе 40 аят. Шулай ук кайбер аятларда килә, мәсәлән, Аллаһы Тәгаләгә йөрәгең бәйле, Аллаһ белән бәйле булу. Аллаһка мәхәббәт, Аллаһны ярату. Аннары соң тырышлык белән гыйбадәт кылу. Мәсәлән, ихластан кылу, тырышлык, усердие дип килә инде, иҗтихад кылу Аллаһ юлында. Мәсәлән, Аллаһ Тәгалә әйтә: Иннама юъмину би аятина аллазина иза зуккиру биха харру суджада ди. Дөреслектә Аллаһы Тәгаләнең ди аятларына иман китерәләр кемнәр ди? Әгәр дә аларга ди шушы аятларны искә алсаң ди, алар сәҗдәләргә төшәләр ди. Әгәр аларга шушы аятларны искә алсаң, алар сәҗдәләргә төшәләр ди. Васаббаху бихамди раббихим ва хум ла ястакбирун ди. Һәм Раббыларына тәсбих әйтәләр, зикер әйтәләр, зурлыйлар Аллаһны һәм тәкәбберләнмиләр ди. Тәкәбберләнмиләр, масаймыйлар. Татаджафа джунубухум анил мададжи. Һәм алар ди, э, не, поднимают свои бока, отрывают ди. Чөнки э, йомшак ятакка кереп яткач торасы килми. Шулаймы? Алар ди үзләрен тартып чыгаралар ди. Э, ятактан ди, гәүдәләрен тарталар ди. Һәм нишлиләр? Яд'уна раббахум хауфан ва тамаа ди. Һәм төннәрен Раббыларына дога кылалар ди, курку һәм өмет белән ди. Чөнки без догада Аллаһның ачуыннан куркабыз, җәннәтенә, рәхмәтенә өмет итәбез. Шулай бит? Ва мимма разакнахум юнфикун ди, һәм без аларга биргән мал-мөлкәтләрдән садака бирәләр, ягъни өлешләрен чыгаралар ди. Фәлә та'ламу нафсун ма ухфия лахум мин куррати а'юнин җазаан бима кану ягъмалун ди һәм бер генә бер җан иясе дә белми ди. Ни одна душа не может знать ди. Аллаһы Тәгалә аларга ди җәннәттә күзләрен сөендерердәй нинди зур нигъмәтләр әзерләгәнен ди беркем дә белми ди. То есть менә бу аят җәннәтне аңлаганда бик әһәмиятле аят. Это очень важный аят. Менә без сезнең белән җәннәт турында анда белмим 100 аят можем укырга, 200 аят можем укырга. Без җәннәт турында 1000 хадис можем укырга. 1000 китап укырга можем. Ләкин без җәннәтне күз алдына китерә алабызмы? Юк. Юк. Җәннәт намного лучше. Шуңа күрә Аллаһ менә бу дәлил. Аллаһ Тәгалә әйтә, ни одна душа ди, ни одна душа ди, не может знать, представить ти, что Аллах приготовил для них ты, какие услады очей приготовил для них за то, что они инде, за то, что они совершали. То есть Аллаһ Тәгалә кылган гамәл өчен. Мәсәлән, намаз син намаз укыган өчен бар хәдисләр, намаз укысаң болай була, болай була, болай була. Ләкин без белмибез, намаз укыган өчен сиңа Аллаһ күпме нәрсәләр әзерләгән. Мәсәлән, бар хәдисләр, садака бирсәң, шушылай була, җәннәттә шушылай була. Күпме генә укысак та, без белеп бетерә алмыйбыз. Садака биргән өчен күпме безгә изгелекләр киләчәк. Мәсәлән, әти-әниеңә изгелек кылсаң, Аллаһ ризыгыңны арттыра. Мәсәлән, анда болай була, болай була. Күпме генә укысак та, без белмибез, күпме безгә Аллаһ Тәгалә дөньяда һәм ахирәттә нигъмәтләр бирә. Шуңа күрә бер генә бер җан иясе дә белми ди, аларның күзләрен сөендергән нинди нигъмәтләр әзерләп куйган. Бу Сәҗдә сүрәсе 15-17 аят. Шуңа күрә менә монда сүз бара инде Аллаһ Тәгаләгә йөрәгеңне Аллаһка бәйләү, аңа сәҗдәләр кылу, төнлә белән торып догалар кылу, менә әз генә без киттек хәзер, изге гамәлләрне аера башладык. Шулай ук бар сабырлык турында бик күп аятлар. Сабырлык. Иннама юаффас сабирун әҗрахум бигайри хисаб. Аллаһ Тәгалә әйтә, сабырлар гына ди, нине, әҗер савапны шиксез алачаклар ди. Шиксез. То есть лимит юк, безлимитка. Аллаһ Тәгалә үзе бирә. Валлазина аману ва амилус салихат. Аллаһ Тәгалә әйтә, бу безнең Анкабут, Үрмәкүч сүрәсе 58-59. Валлазина аману, кемнәр Аллаһка иман китерделәр? Ва амилус салихат. Һәм изге гамәлләр кылдылар. Ланубawwi'annahum минал җаннати гурафа. Аллаһ Тәгалә әйтә, без аларны урнаштырырбыз ди, җәннәт йортларына ди. Гураф, гурфа ул инде возвышенное жилище дип килә, горница дип килә. Ягъни ул йортлар алар каядыр өстә булачак. Аллаһ Тәгалә без аларны шул күтәрелгән йортларга урнаштырырбыз ди. Тәҗри мин тахтихал анһар, асларыннан елгалар агыр ди, халидина фиха. Алар анда мәңге калырлар ди. Ни'ма әҗрул амилин ди. Аллаһ Тәгалә әйтә, карагыз ди, изгелек кылучыларны нинди зур нигъмәтләр көтә ди. Һәм Аллаһ Тәгалә шушы җәннәткә керүчеләрне сыйфатлый, описывает. Әлләзина сабару. Кемнәр сабыр иттеләр ди. Сабырлык ул иң саваплы гамәлләрнең берсе булып тора. Ни өчен? Чөнки ул иң авыр гамәлләрнең берсе булып тора. Кешенең сабыр итәсе килми. Нәфеснең беркайчан да сабыр итәсе килми. Ну, авыр ул сабырлык. Шуңа күрә сабырлыкның ничек әле? Төбе сары алтын. Әйе, анда ак алтын кыйбатрак та бугай хәзер. Шуңа күрә нәрсә? Әлләзина сабару ва аля раббихим ятаваккалун. Ике гыйбадәтне әйтә. Те, которые проявили терпение, ди, ва аля раббихим ятаваккалун, и они уповали на своего Господа, ди. Аллаһка тапшыру. Синең Аллаһ мине ташламый, Аллаһ мине саклый дип йөрәгеңне Аллаһка тапшыру, тәвәккәл кылу шулай ук җиңел эш түгел. Моңа ныклы иман кирәк. Миңа ныклы Аллаһка ышаныч кирәк. Аллаһка тапшыру өчен. Шуңа күрә нәрсә ди? Кемнәр сабыр иттеләр һәм Раббыларына тәвәккәл кылдылар ди. Анкабут 58-59. Шулай ук истикамәт дип килә. Истикамә ул инде э, туры юлга тугры калу. Твоя преданность пути истины. Э, приверженность к прямому пути. Инналлазина калу раббуна Аллах. Дөреслектә ди, кемнәр Раббыбыз Аллаһ дип әйттеләр ди. Сумма истакаму. Һәм шушы сүзләренә тугры калдылар ди. То есть те, которые сказали наш Господь Аллах, и они остались преданными этими словам, этим словам ди. Шуңа күрә пәйгамбәр саллаллаху алейһи нәрсә диде? Кул аманту биллахи сумма истаким диде. Әйт, мин Аллаһка иман китердем. Бөтенебез әйтә. Ә хәзер инде шушы сүзеңә тугры кал ди. Аллаһ сыный. Төрле авырлыклар бирә. Төрле сынаулар бирә. Син каласыңмы преданный, тугры шушы сүзләреңә, юкмы? Менә монысы икенче мәсьәлә. Шуңа күрә мин Аллаһка иман китердем дип әйтү җиңел. Ләкин икенче өлеш авыр. Шулаймы? Сумма истаким. Булды, истикамәтле бул. Останься преданным этим словам. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтә, кемнәр әйттеләр, без Алла, э, безнең Раббыбыз Аллаһ дип, соңыннан шушы сүзләренә тугры калдылар, Аллаһ сыный. Аллаһ авырлыклар бирә. Якын кешеләрең аша бирә. Кемдер иманга килә, әти-әнисе бер нитә, мәсәлән, хатын-кызга яулыгыңны сал, кит, э, намаз укыма дип туганнары, иң якын кешеләр кайвакыт әйтә, хәзрәт, мин ди, дин юлына бастым бит инде, нигә все против меня ди. Әйтәм, неважно, кто э, против тебя, когда Аллах за тебя, әйтәм. Аллах сыный һәрвакыт. Пәйгамбәребезне дә сынады, сахабаларны сынады. Это, ул бит Аллаһның сөннәте. Син син чын күңелдән әйттеңме моны, әллә уйнап кынамы? Шуңа күрә уйнаган кешеләр алар төшеп кала дистанциядән. Алар э, алар җәннәткә барып җитә алмый. Потому что они они недостойны того, чтобы быть в раю. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтә, "Сумма истакаму". Соңыннан ди, калдылар шушы юлда ди, истикамәтле булып, "Фәлә хауфун галәйһим" ди. Аларга курку юк ди. Вәлә хум яхзанун, һәм алар кайгырмаслар ди. Улаика асхабул җәннә, алар ди җәннәт әһелләре, халидина фиһа, алар анда мәңге калырлар, җәзаән бима кану ягъмәлун. Аллаһ Тәгалә аларның кылган изгелекләре өчен аларга шушы җәннәтләрне бирә диде. Җәннәтләрне бирә диде. Менә шуңа күрә монда инде сүз истикамәт турында сүз бара. Истикамәт турында. Аннары соң мисал итеп китерергә була, кайбер аятларда санап китә. Санап китә. Ягъни җәннәт шундый мөминнәргә кемнәр шулай, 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 шулай эшләп эшләделәр. Мәсәлән, Рагат сүрәсе 19-24 аятлар. Так, безнең аһа, ике ая, ике сүрәдән һәм бер хадис кала. Рагат сүрәсе, суратур Рагат. Русча ничек була татарча? Күк күкрәве. Гром. Э, Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Әлләзина юфуна биаһдиллаһи. Кемнәр, ягъни Аллаһ Тәгалә саный хәзер, санап китә, перечисляет. Кемнәр? Э, Әлләзина юфуна биаһдиллаһи. Кемнәр Аллаһы Тәгаләгә биргән вәгъдәләрен үтиләр. Аллаһ белән килешүне үтиләр. Ягъни Аллаһка гына гыйбадәт кылалар, ширк кылмыйлар, аның әмерләрен үтиләр, тыйганнарыннан тыелалар. Вала янкудунал мисак, вала янкудунал мисак һәм нәрсә? Үзләренең өстендәге э, ни, ничек әйтергә, бурычларын үтиләр. Ягъни, э, не нарушает свои обязательства. Менә ул үз өстенә алды, ул аны үтәргә тиеш. Үз өстенә алдымы? Все, үтәсен. Мәсәлән, намазда гына түгел, уразада, гыйбадәттә генә түгел. Хәтта, мәсәлән, э, егет килде әтигә, әйтә, Бир миңа кызыңны. Ә ник мин сиңа бирергә? Мин яхшы ди, мин надежный ди. Мин ди кызыңны кимсетмим ди. Булды, алдыңмы? Все, давай, үтә хәзер. Мәсәлән, бу мисак. Син килештең, шулай бит? Мәсәлән, гомумән әле никахны мисакун гализун дип әйтә. Это суровые э, э, суровые обязательства дип тә әйтә. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтә, кемнәр үзләренең обязательстволарын үтиләр ди. Валлазина ясилуна ма амараллаһу бихи ан юсала ди. Һәм Аллаһ әмер иткән әмер иткән мөнәсәбәтләрне бәйлиләр ди. Мәсәлән, туганлык җепләре. Туганлык җепләрен Аллаһ бәйләргә кушты. Шулай бит? Әти-әни хакы, мәсәлән, ир, хатын хакы. Аллаһ әмер бирде. Ва яхафуна суал хисаб ди. Һәм э, шушы куркыныч э, хисапны тан куркалар ди. Ягъни кыямәт көнендә минем җавап бирәсем бар бит дип куркып яшиләр ди. Валлазина сабару Вәлләзина сабару бтигаа вәҗһи раббихим. Кемнәр Раббыларының ризалыгы өчен сабыр итәләр. Аллаһ ризалыгы өчен сабыр итәләр. Вә акамус салә. Намазларын торгызалар. Намазны торгызу намаз уку түгел. Намазны торгызу, значит, намазны бөтен шартлары белән үтәү, тиешенчә башкару. Вә акамус салә. Вә анфаку мимма разакнахум сирра вә алания. Һәм без аларга ризык итеп биргән мал-мөлкәт, байлыктан чыгаралар ди. Күрсәтеп тә, яшереп тә. Чөнки кайбер э, садаканы күрсәтеп бирәсең, кемгәдер үрнәк булсын, кемнәдер яхшы э, ни булсын өчен, э, өлге булсын өчен, ә кайсындыр яшерәсең, шулай бит инде. Ва ядраун бил хасанати сайyiата улаика хум улаика лахум уқбад дар ди. Һәм нәрсә? Аларга булган нине явызлыкны яхшылык белән кайтаралар ди. Менә җәннәт әһелләренең сыйфаты они добром отвечают на зло. Мәсәлән, сиңа кемдер ничек диләр әле? Сиңа таш белән атсалар да, аңа аш белән кайтар ди. Ул җиңел эш түгел. Менә иң кешегә җиңел изгелек нинди ул? Изгелеккә изгелек белән җавап бирү. Шулаймы? Менә мәсәлән, синең бер туганың бар, дустың, танышың бар. Ул сиңа гел бүләк бирә. Эх, шул хәтлек аңа бүләк бирәсе килә. Шулаймы? Потому что ул сиңа бирә, син дә аңа бирәсең. Күрешкән саен ул сиңа елмаеп сәлам бирә. Эй, әссәламу галәйкум, Хәдичә анда, тагын анда Гөлназмы, кемме, Мисхатмы, Йосыфмы, шул кадәр аңа сәлам кайтарасы килә, елмаеп. Шулаймы? Ни өчен? В ответку. Ә кем сиңа авызын ачып сәлам дә бирә алмаса? Ә? Байттереп караса, елмая да белмәсә. Рәхәт маңа сәлам бирү, хәлен сорау рәхәт түгел. Менә шуңа күрә иң авыры изгелек. Нәрсә? Явызлыкка изгелек белән түләү. Таш атсалар, аш белән кайтару, монысы иң авыры. Иң авыры. Шуңа күрә нәрсә диде? Идфа билләти хия ахсан. Аллаһ Тәгалә әйтә, э, э, отрази, отрази, отрази же зло добром, ди. И тогда твой враг твоего друга превратится, ди. Шуңа күрә исламда иң авыр, иң э, зур мәшәкатьле изгелекләрнең берсе ул нәрсә? Явыз сиңа кылынган явызлыкка яхшылык белән кайтару. Менә Аллаһ Тәгалә әйтә. Э, кемнәр изгелек белән явызлыкны кайтаралар ди кире. Ягъни сиңа явызлык кылды, син изгелек кайтар. Бу җәннәт әһеле. Һәм Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Улаика лахум уқбад ди. Менә аларга ди әзерләнгән ди шушы йорт ди. Шушы йорт ди. Һәм Аллаһ Тәгалә санап китә, җән, ә, ә, сыйфатлап китә, җәннәту гаден ди. Нинди йорт? Гаден җәннәтләре ди. Ядхулунаха ди. Алар анда керерләр ди. Ва ман салаха мин абаихим ва азваҗихим ва зурриятихим ди. Алар үзләре ул җәннәтләргә керерләр ди. Аларның изге булган, изгелек кылган әти-әниләре ул җәннәтләргә керер ди. Аларның хатыннары, ирләре керер ди, балалары, оныклары керер ди. Чөнки иң зур җиңү, кайчан син җәннәткә үзең генә түгел, ә синең э, хатының, ирең керә, синең балаң керә, синең оныкларың керә, синең әтиең, әниең, әбиең, бабаң керә. Менә бу иң зур шатлык инде. Иң зур шатлык. Һәм нәрсә диде? Вәл мәлаикату ядхулуна алейхим мин кулли баб ди. Һәм аларга ди фәрештәләр килерләр ди. Бөтен ишекләрдән аларны фәрештәләр каршы алалар. Сәламун алейкум бима сабартум дип әйтер ди. Дөньялыкта сабыр булганыгыз өчен сезгә сәлам булсын. Мир вам за то, что вы терпели. Фәни'ма уқбад ди. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә, никадәр матур ди Ахыр менә шушы нәтиҗә ди. Ахыр нәтиҗә никадәр матур ди. Шушы кайтасы урын ди. Рагд сүрәсе 19-24 аятлар. Шулай ук бар Мөминнәр сүрәсен укысагыз була. Кад афлахал муъминун. Аллаһ Тәгалә әйтә, котылдылар ди. Преуспеют ди, газаптан котылдылар ди. Мөминнәр ди. Нинди мөминнәр? Китте әлләзина хум фи салатихим хашигун. Кемнәр намазларын түбәнчелек белән, хушуклык белән укыдылар ди. Валлазина хум анил лагви му'ридун ди. Кемнәр нәрсә? Отворачивались от болтовни. Ләгвун, ягъни праздные слова дип әйтелә инде ул. Бестолковый сүзләр, буш, кирәкмәгән, мәгънәсез сүзләр. Әйе. Валлазина хум лиззакати фаилун. Кемнәр зәкәтләрен түләделәр ди. Улаика валлазина хум ли фуруҗихим хафизун. Кемнәр үзләренең тәннәрен тәннәрен сакладылар ди, ягъни зинадан, азгынлыктан сакладылар ди. Илля аля әзваҗихим ау ма мәләкәт әйману фа иннахум гайру мәлумин ди. Илля мәгәр үзләренең хәләл булган хатыннарына, ирләренә бирелделәр ди. Фәмән ибтага вара залика фа улайка хумул адун. Ә кем ди бу э, кемнәр бу э, кысалардан, бу границалардан чыксалар ди, алар нәрсә? Алар инде чиктән ашучылар булалар ди, дошманнар булалар ди. Һәм э, Аллаһ Тәгалә дәвам итә: "Валлазина хум ли аманатихим ва ахдихим рагун" Кемнәр үзләренең өстеннәренә алган әманәтләрне сакладылар, килешүләрне бозмадылар ди. Валлазина хум аля салаватихим юхафизун намазларын сакладылар ди. Улайка хумул варисун ди. Алар ди, алар варисләр ди, они наследники ди, наследники. Әлләзина ярисуна аль-фирдауса хум фиха халидун. Алар ди Фирдәүс җәннәтләрен мирас итеп алырлар ди һәм анда мәңге калырлар ди. Бу Мөэминнәр сүрәсе беренче аяттан башлана инде анда 1 2 3 4 11 аятка кадәр. Шулай ук бер хадис без әле өлгерәбез. Э, бер хадис э, пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм мәсәлән өч изге гамәлне атады. Шушы өч изге гамәл белән кеше җәннәткә керә диде. Әлбәттә, башка гамәлләр дә күп, ләкин менә өчесен аерып әйтте. Һәм бу хадис Сахих Муслимда килә. Сахих Муслимда э, Пәйгамбәр саллаллаху алейһи әйтте, э, бер хөтбәсендә, бер хөтбә сөйләгәндә ул әйтте: "Ва әһлул җәннәти салас" диде. Җәннәт әһелләре өчәү диде. Өчәү диде. Трое будут обладателями рая диде. Зу султанин муксит. Беренчесе э, гадел султан. То есть человек, который обладал властью и нәрсә был справедливым. Моның турында бик күп хадисләр бар. Тагын кая беренче тапкыр әйтте әле, иң беренче урында әйтте? Иң беренче гадел имам диде, гадел җитәкче. Имам дигән сүз мәчет имамы түгел, ә впереди стоящий, ягъни предводитель, руководитель. Тагын кая килде, нинди хадистә? Кыямәт дәресләрендә. Җиде төркем Аллаһ Тәгаләнең гарышының күләгәсендә була диде. Иң беренче гадел җитәкче диде. Менә шуңа күрә җәннәт әһелләре дигәч, иң беренче гадел җитәкче диде. Кемдер әйтергә может, опять җитәкчеләр. Име? Монда без очереди керәләр, еще монда. Гадел гади кеше булу, гади кешегә гадел булу күпкә җиңел. Җитәкче булып гадел булу бик авыр. Һәм җитәкчелекнең власть күбрәк булган саен, нәрсә? Фетнә күбрәк. Шулаймы? Сынау күбрәк. Шуңа күрә, әгәр дә кеше җитәкче булып та гадел була алса, әлбәттә, Аллаһы Тәгалә әҗәтле калмый. Аллаһ аңа нәрсә? Үзенең нигъмәтләрен бирәчәк. Ул җәннәт әһеле булачак. Шуңа күрә хәтта шундый мен сөйләгәнем дә бар инде вәгазьләрдә дә бер районга баргач, шушы җиде төркем турында сөйләгәч, җиде төркем, иң беренче гадел җитәкче дигәч, берәү әйтә, опять начальникларга ди. Ә кырда бер пенсионер утыра, гомер буе начальник булды. Гомер буе, ә тегесе простой бер кеше инде, ни, каядыр эшләде шунда. Шуннан карады да, гадел җитәкче булу бик авыр ул, диде. Үзеннән әйтте бит инде аны, шулай бит? Шуңа күрә гадел җитәкче ул бөтен кешегә яхшы. Мутасаддикун муаффакун. Шулай ук нәрсә диде? Садака бирүче диде. Садака бирүче. Ва раҗулун рахимун ракыйкул кальби ликулли зи курба ва муслимин ди. Шулай ук э, дәвам итте пәйгамбәр саллаллаху алейһи вәсәлләм, э, мәрхәмәтле кеше ди, ягъни йөрәге мәрхәмәтле булган. Йөрәге мәрхәмәтле булган кеше ди, э, нәрсә ликулли зи курба ва муслимин ди. Һәрбер туганына карата һәм мөселман кардәшенә карата мәрхәмәтле булган кеше ди. То есть кем үзенең туганнарына карата мәрхәм. Беренче туган диде. Шулай бит инде, ул бөтен җирдә килә инде. Әйе, туганына һәм мөселманнарга карата мәрхәмәтле кеше. Беренчесе булды инде. Димәк, э, гадел э, җитәкче э, садака бирә диде, җитәкче турында килә һәм ни, муаффакун, ягъни үз эшләрен башкара торган. Он должен справляться со своими обязанностями. Мәсәлән, кемдер әйтер, может, ул мәрхәмәтле, бер нәрсә эшләми. Ул мәрхәмәтле, может, бөтен кешегә садаканы таратып, бюджетны таратып бетерергә, может, шулаймы? Ә файдасы юк, хезмәте юк. Шуңа күрә ул өч сыйфат бирде. Э, гадел диде, садака бирүче, ярдәм итүче һәм үзенең вазифаларын үтәүче. Икенчесе, туганына һәм мөселманнарга карата рәхимле кеше диде. Һәм өченчесе ва афифун мутааффифун зу иялин ди. Һәм нәрсә? Гыйффәтле кеше. Гыйффә ул инде әни азгынлыктан пак булган кеше, целомудренный кеше. Не распутный була инде, димме? Целомудренный человек була инде. Нәрсә? Э, мутааффифун зу аялин гаиләле кеше диде. Гаиләле. Чөнки целомудренностьны саклар өчен гаилә кирәк. Һәм нәрсә? Э, ни инде? Теләнеп, соранып йөрүдән имин булган кеше диде инде. Менә шушы өч кеше болар җәннәт әһелләре диде. Киләсе тема җәннәт юлы Энәле. Җәннәт юлы энәле. Безнең ни булачак? Шул тема киләсе тема. Субханакалла.